Milli Мәдәниятләр һәм ғөреф-гадәтләр йылы Татарстан тарихына Каз өмәсе ярминкәсенә нигез салу белән дә кирип кала. Туган авылым милли туристлык үзәгендә Бөтен дөнья татар конгрессы беренче тапкыр Каз өмәсе ярминкәсе исемле зур чара оештырды. Дей уйны сылу кызлар шыңлы шулпы тимәсе. Бұрынғыдан килгән гадәт татарның Каз өмәсе. Туган авылымда исемен җисеменә туры китергәндәй Каз өмәсе ярминкәсе гырли. Казчылык продукциясе жылдан-жыл популярлаша бара. Халык яратып ала безнең продукцияны инде. Безнең үзебезнең 13 мең каз өстен матичный старт тотабыз. Сатучы үз малын начар дип әйтми инде ул, һәрвакыт әйбәт дип сайрый. Иң мөһиме сатып алучы мактавы. Аның өчен мөслимлеләр татып карату җаен тапкан. Каз ярминкәсенә килдек. Казлар сатып алдык. Бик күңелле бәйрәм булды. Әне рәхәтләнеп казларны да ашарга насыйп итсен Ходай Тәгалә. Ярминкәгә рәсми рәвештә хәйр-фатиха бирүче Татарстанның авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министры урынбасары Рафаэль Фәттахов электән үк яңа ел алдыннан Каз өмәсе үткәрү авыл халкын берләштергән дип сәламләде. Төп оештыручылар фикеренчә, Каз өмәсе йоласы ул иң халыкчан бәйрәм. Матур бер традиция кертеп җибәрәчәкбез. Бу без аны һәр елны оештырачакбыз. Каз ярминкәсе, Каз өмәсе ярминкәсе. Бу сату белән генә бәйле түгел. Әлбәттә, ул безнең һөнәрчелекнең билгесе, безнең Татарстандан гына түгел, бу шөгыль белән, бу гомумән кышчылык белән, каз үрчетү һәм сату белән шөгыльләнүче илебезнең төбәкләреннән дә, халкыбыз яшәгән төбәкләрдән дә монда алар биредә әлеге эшмәкәрләр һәм менә 60-ка якын монда каз сатучыларны без аның белән берлектә без инде әлбәттә халык бәйрәменә әверелдерер өчен аның аерым менә күргәзмәсе дә, ярминкәсе дә эшләп килә. Иҗат коллективлары да безнең Татарстаннан һәм илебезнең төбәкләреннән алар монда биредә. Мәгълүм булганча, өмә булган җирдә җыр, уен, көлке, төртмәле сүз, ярминкәгә килүчеләрне чын-чынлап Каз өмәсендә хис иттерүче фольклор ансамбле балык бистәсеннән килгән. Жыл сайын казлар алып, казлар үрчетәбез, суябыз, шулар белән сыйланабыз. Аллага шөкер, барсы да бар. Беренче тапкыр гына үткәрелсә дә халык белеп алган, әмма киләчәктә аны тагын да зуррак, кулачлырак итеп үткәрергә җыена оештыручылар. Ничек итеп казның аяк башларыннан, бүтәкәләреннән һәм шул ук вакытта инде зур бәлеш пешерү һәм шул ук вакытта казны ничек томалап, ягъни тутырып пешерү. Шул ысулларны безнең Акалфа хатын-кызлар оешмасына йөкләнде. Без инде шул өлешне күрсәтәбез. Ярминкә мәйданында ни генә юк, казның майы, канаты, таба майлагычы дисеңме? Менә казылыгы бик әйбәт, бик качественный ясаганнар. Уфадан китергән товарларын алдык, бик рәхмәт. Бик яхшы оештырганнар, бик тәмле, бик матур күренә. Концертлар ял итәргә бик яхшы. Яңа ел алдыннан бу Татарстанга, Казан кешеләренә бик зур бүләк. Халык та җыела башлады, тиздән биредә бәлеш пешерү остаханәсе башлана. Ни әйтсәң дә уңган безнең татар хуҗабикәләре. Каз канаты каурилары сибелсен су буена. Казларыбыз тагын уңсын киләсе елларда да. Монда ярминкәдә күңел дә ачыла, яңа ел табынына каз да юнәтәсең, икенче елга гаилә елы икәнен дә исәпкә алсаң, өйләнүче, кияүгә чыгучылар өчен дә бик кирәкле булып чыга Каз өмәсе ярминкәсе. Мөршидә Җиһан, Ленар Хәбибуллин, Татарстан яңалыклары.